ташы тәкъдим итәм сезгә яңа тамаша. Эләктегезме дигән ул, утырып әйдә кара. Күрсәтәбез чын дөресен тормышыбыз хакында. Ә әлегә без җырлыйбыз шул артистлар турында. Ай-яй-яй-яй, эләктегез. Алкышларга без рәхмәтлебез. Гамил Әсхәдулланың да кесәсе гел бушаган. Тракторына утырып ул бакча сөрә башлаган. Искәндәр үзен Ашот дип инде тәмам буталган. Җәйләрен базарга чыгып арбуз сата башлаган. Ай-яй-яй-яй, нишләдегез? Акча булмагач үзгәрдегез. Рөстәм абый Козгынчинский җәй буе мунча салды. Бурычларга батып бетте, совсем ыштансыз калды. Әнфисебез акча беткәч, банк таларга уйлый. Банкның хуҗасы тотып, аны изгәнче кыйный. Ай-яй-яй-яй, нишләдегез? Акча булмагач үзгәрдегез. Соло Рамило! Рөстәмне дә, Илгизне дә тамашачылар таный. Алар юган машинада бер бөртек тузан калмый. Мунча ташының кызлары бер-берсенә булыша. Ләкин бер тиен акчага канга батып сугыша. Ай-яй-яй-яй, нишләдегез? Акча булмагач үзгәрдегез. Тамашаны без башлыйбыз, бездә булсын күзегез. Кыенсынырга кирәкми, үзебездән көләбез. Кәефегезне күтәрү безнең иң төп эшебез. Ә сез безгә җавап итеп елмаегыз, көлегез. Ай-яй-яй-яй, эләктегез. Алкышларга без рәхмәтлебез. Ай-яй-яй-яй, эләктегез. Алкышларга без рәхмәтлебез. Хәерле кич, кадерле дуслар! Сәлам, Казан! Сәлам, Казан! Казан! Хөрмәтле тамашачыларыбыз, чын күңелдән, ихлас күңелдән әйтәм, конкретно эләктегез сез бүген. 3 сәгатькә Мунча ташы тамашасына. Инде шәп әйбергә эләктегез, яхшы ситуациягә, концертка. Чөнки эләгергә була яхшы ситуациягә, эләгергә була начарына. Эләгергә була үзең генә, гаилә белән, эләгергә була хәтта шәһәр белән дә. Күз алдына китерегез, бер дә яхшы булмаган ситуациягә эләккән шәһәр һәм әлеге вакыйга менә минем кулдагы таяк тирәсендә бөтереләчәк. Ага, килеп җиттек. Анжела, Анжела, иң мөһиме менә бу су бәреп торган җирне төшер, яме, онытма, зур план белән төшер. Анжела, шәһәрне төшер, теге баштан да, бу баштан да бөтен нәрсә дә күренергә тиеш. Аңладыңмы? Минем йөзем, минем йөзем ничек? Әйбәтме? Чәчләрем әйбәтме? Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Сезнең белән мин, Теле Озынская. Һәм инде бүгенге репортажда гадәттән тыш хәл. Шәһәрдә инде 2 атна су юк. Һәм инде аның төп сәбәбе шәһәр уртасында бәреп чыккан су. Безнең студиябезнең кайнар линиясе төтенли, чөнки шалтыратулар бик күп. Һәм инде шушы мәсьәләне чишәр өчен без шәһәр җитәкчеләрен көч хәл белән эзләп таптык. Һәм инде алардан аңлатмалар көтеп калабыз. Анжела, киләләр, төшер! Әнә тегендә! Әнә тегендә бит инде! Язып барасызмы? Эй, бай, язам. Мин менә шуны аңламыйм. Ник мин район башлыгы буларак бу проблемаларга үзем йөрергә тиеш, ә? 10 көн шәһәрдә алмадым. Шәһәрдә бардак. Бардак. Нәрсә ул? Таяк. Соң алып куегыз. Ха? Алып куй таякны. Алып куй таякны. Алып куй таякны. Хәерле көн, исәнмесез. Так, сез кемнәр? Без корреспондентлар. Сездән интервью алырга дип килгән идек. Барыгыз әле йөрмәгез монда, ә? Кара килеп тә җиткән, бер нәрсә йөгереп килде. Чакырталарны, ә? Без Казаннан килгән идек. Казаннан. Казаннан килгәннәр. Исәнмесез! Рәхим итегез Казаннан булгач. Ниләр белән булыша алабыз, ниләр белән ярдәм итә алабыз инде сезгә? Менә аңлатып китә алмассыз микән, ни өчен сезнең шәһәрегездә инде 2 атна су юк? Беләсез, менә үзем аңлагач сезгә бар барысын да аңлатырмын. Әйдәгез әле иртәгә шушы урында, шушы вакытта күрешәбез. Мин сезгә барысын да сөйләрмен, яме? Көтеп калабыз. Иртәгә хәтлек. Ага, Анжела. Сау булыгыз!